мәрхәмәтен телим сезгә, дуслар. Игътибар иттегезме? Соңгы мәлне, бигрәк тә Рамазан аенда дин битлеге киеп йөрүчеләр күбәйде. Аларның сөйләмнәре Алла сакласын, Ходай кабул кылсын, Аллаһының ризалыгы өчен булсын кебек сүзләр белән тулы. Нигә битлек? Без бит чын күңелдән дисәгез, Аллаһы сезгә: бу халык мине телдә генә хөрмәт итә, йөрәге миннән ерак ди. Без әлбәттә кешеләрнең йөрәген күрмибез. Әмма 200 кешеләрне җимешләренә карап танырсыз, ди изге язма. Хәзер интернет ашада кешеләрне дуга кылырга яки кушылырга өндиләр. Сөйләүче гүзәл, күңелгә моң булып ята торган нәфис тавышы белән шушы изге дуганы укыганда сиңа бары «Амин, амин» дип аның дугасына кушылып кына торасы кала. Матур сүзләр белән тәннәренең һәм җаннарының теләкләрен канәгатьләндерүне сорап кылынган әлеге дугалар кешеләрнең күңелләренә бик хуш килә әлбәттә. Тегене насыйп ит, моны насыйп ит, тагын шуны насыйп ит, 2 дөнья рәхәтен күрергә насыйп ит дип Алладан сораганнан соң, кеше үзен һәм якыннарын шир зәхмәтләрдән, яман сүзләрдән, яман телләрдән, яман күзләрдән, бәла-казалардан, явыз бәндәләрнең явыз ният гамәлләреннән, зыян зәхмәтләреннән, мәкер зулымнарыннан саклауын сорап тизеп китә. Нигә алама теләк дугалар быны диярсең? Менә мин тәһарәт алып, чип-чиста киемнәр киеп, иртән-иртүк үземнең шушы изге теләкләремне әйтеп дуга кылам. Нишләп шундый изге теләкләрне Аллаһы кабул итеп үтәмәскә тиеш? Мин бит аламалык сорамыйм, кешегә явызлык теләмим. Кабул итәр Аллаһы боерса, ди ул. Еш кына азактан әйтеп куя торган Аллаһы боерса дигән 2 сүзнең дә ничектер мөгъҗизалы рәвештә үзенең теләкләре үтәлүгә китерәчәгенә ышанып. Кеше ничек кенә Аллаһыдан үзе теләгәнне үтәттерергә тырышмый. Хәерләр бирә, намазлар укый, уразалар тота, корбаннар чала, изге гамәлләр кыла. Алла хакына булсын, Алла өчен булсын, ди ул. Ләкин булар барысы Алла өчен түгел, аның үзе өчен. Җирдә кеше үзе теләгәнчә яраткан гынаһларын кылып, рәхәт тормышта бәхетле узын гомер кичергәннән соң, җиңел генә асат үлем аша Аллаһы аны үзенең оҗмагына алсын өчен. Кешенең бөтен дини тырышлыгы үзе өчен. Алланың бездән нәрсә таләп итүе, аңа нинди эшнең, нинди дуганың яраулы икәне дә дин тотучыларны бөтенләй кызыксындырмый. Алар үзләрен ихлас күңелдән Аллаһыга багышлаганнар. Әмма бу багышлау дөрес аңлауга нигезләнмәгән. Аллаһының кешеләрне ни рәвешле аклавын белмәгәнгә алар үзләренчә акланырга омтылып, аның хаклык юлына буйсынмадылар, ди Аллаһының сүзе алар турында. Күз алдына китерегез, әгәр кеше шулай үзе теләгәнчә эш гамәлләре белән оҗмакка керә алса, хәтта күктә дә нинди гаделсезлек булыр иде. Мондый кеше: менә мин Рамазан айларында уразалар тоттым шул, үземне тыйдым ашаудан, намазларымны да калдырмаска тырыштым, корбаннар да чалдым, хәергә бирергә акчамны да жәлләмәдем. Үзем һәм якыннарым өчен 70,000 мең тәхлил әйтергә дә иренмәдем, дип мактаныр иде. Мондый кеше инде җирдә үк шулай уйлый. Һәм әлбәттә, үзе кебек тырышлык куймаучы башкаларга өстән карый. Аның фикерләү рәвеше бозык. Эш гамәлләренә таянучы үзен күтәрә, үзен данлый. Аллаһыны данлауга, аның мәрхәмәтенә монда бөтенләй урын юк. Эш гамәлләренә хак итеп, кеше оҗмакта урын алырга ниятли. Әмма бу мөмкин түгел. Мондый тәгълимат тамырыннан ук дөрес түгел. Бу ялган өйрәтү. Күкләрдә булай булмаячак. Гынаһлары аркасында бер кемдә үзен яклар өчен авызын ача алмас һәм бар дөнья Аллаһы каршында гаепле булыр. Изге язма безгә менә нәрсәне яхшы аңлата. Аллаһы кешене үзенең даны өчен булдырган. Үзенең даны өчен аны гынаһларыннан чистартып, үзе юлып алып коткара. Һәм җирдә дә, күктә дә бер Аллаһы гына данга шөһрәткә ия булачак. Гайсәдән башка, аның безнең гынаһлар өчен хак түләп үлүенә һәм үледән терелтелүенә ихлас ышанып, яңадан тумыйча торып,
bir kimde Allah'ı patşalığına hem мәңгелек тормышка ия булмаячак. Күпләр мәчеткә дә йөрмиләр, ураза да тотмыйлар, намаз да укымыйлар, дуга да кылмыйлар. Андыйлар да җәннәткә керергә телиләр бит. Алар ничек Аллага ярарга тырышалар соң? Хәйр садакалар бирәләр, Коръән укыталар, сый-хөрмәт тулы өстәлләр әзерләп авыз ачтыралар, мулла абыстайларга юмарт итеп хәерләр бирәләр. Алар укыганда амин, амин дип утыралар. Менә шулай, һәркем кылган яхшы эшләре белән Аллаһының оҗмахына үзен лаеклы дип саный. Ап-ак яулыклар бәйләп, ак кардай чиста ак киемнәр киеп, намазлык өстендә утыручы, уразалар тотучы, ихлас күңелле кешенең дуга теләкләре ничек кабул булмасын инде, диярсең. Дустым, булар барысы тышкы диндарлык кына. Булар барысы үзеңне дә, кешеләрне дә алдау гына. Кешеләрне үзеңнең динилегең белән сокландыра алсаң да, Аллаһыга синең динилегеңнең кирәге юк. Син явыз бәндә, йөрәгең синең гаять хәйләкәр һәм төзәлә алмаслык үтә бозык. Синең курбаннарың да, дугаларың да миңа җирәнгеч, ди Аллаһы кешеләргә. Үзегез уйлап карагыз. Аллаһының сүзләре белән ризалашмаучы, аларны ялганга чыгаручы, Аллаһы кушкан юлдан барырга теләмәүче кеше ничек аңа ярый алсын? Аллаһы үзенең сүзләренә карышучының, аны соңга сукмаучының дугасын нигә кабул итәргә һәм аның теләген үтәргә тиеш? Кулларыгызны миңа сузып дуга кылганда, күзләремне сездән читкә алырмын. Никадәр дуга кылсагыз да, сезне тыңламам, ди Алла Ишагыя пәйгамбәр аша. Аллаһы безне беркемдә эшләре саваплары белән мактанмасын өчен, эш-гамәлләре безгә карамыйча, мәрхәмәте белән генә коткара дип аңлата Инҗил. Аллаһының мәрхәмәте ул мәңгелектән үк булган, бар һәм мәңге булачак аның сөекле улы Гайса. Гөнаһка баткан җирәнгеч җир кешеләрен коткару өчен Аллаһы аны күкләрдән изге корбан бәрәне итеп җибәрә. Гайса гөнаһлылар урынына үлеп, аларны гөнаһларыннан һәм тамуктан юлып ала. Һәм үлемне дә җиңеп, 3нче көнне үледән терелеп тора. Гайса кылган бөек коткарылу хакына гына Аллаһы һәр ышанучының гөнаһларын кичерә. Мин юл, хакыйкать һәм тормыш. Атам янына алып бара торган миннән башка юл юк. Сезгә хак сүз әйтәм, миңа иман итүче мәңгелек тормышка ия, ди телендә һич кайчан ялган булмаган гөнаһсыз зат Гайса. Чын тәүбә, Аллаһы каршында үзеңнең йөрәгеңнең явызлыгын, җирәнгечлеген һәм бернинди дугалар һәм дини гамәлләр белән дә Раббыга яраклы була алмаячагыңны танудан башлана. Шушы явызлыклардан иман итүчеләрне бары Гайсаның саф каны гына чистарта. Аның коткаруына гына ышанып дуга кылучыларга Гайса үзенең паклыгын бүләк итә һәм аны чыннан да ап-ак гадаләтле киемнәргә киендерә. Изге рухтан туган таква кешеләрнең дугаларын Аллаһы Гайса исеме хакына гына кабул итә һәм йөрәкләрендәге изге теләкләрен үти. Син мөгаен бик ихлас дугалар кыласыңдыр, чын күңелеңнән табынасыңдыр. Синең кебек тырышучылар сирәктер, ләкин син Аллаһ кушканча түгел, үзең теләгәнчә һәм ата-бабаң дөрес дип исәпләгәнчә табынасың. Башкалар белән үзеңне чагыштырып, әнә бүтәннәр алай да эшләмиләр әле. Мин булдыра алганымны эшләргә тырышам. Шулай булгач, мин нишләп тамакка китим? Юк, сез дөрес сөйләмисез, дия аласың. Әгәр намусыңны тынычландыру өчен шулай дисең икән, һәм кат-кат шушы сүзләрне кабатлап, ялган фикереңдә ныгыйсың икән, ярый, ныгый бир. Ләкин хакыйкатьне ишетеп тә Аллаһының юлын түгел, үзеңнең явыз йөрәгең һәм ата-бабаларыңның явыз юлын сайлаганың өчен Аллаһы сине хөкем каршына бастырачак. Милләттәшләрем, изге язма аша Аллаһы сезгә дәшә.
сезне чакыра. Эй халкым, юлбашчыларың сине адаштыра, ялгыш юлга алып керә. Сине юлып алучы Исраилнең изге Алласы, аны бүтән җирнең Алласы дип йөртәләр. Хаклык, дөреслекне белүчеләр, минем канунымны йөрәгендә йөртүчеләр, тыңлагыз мине. Кешеләрнең сезне хурлавыннан курыкмагыз, мәсхәрәле сүзләреннән котыгыз алынмасын. Табарга мөмкин булганда Раббыны эзләгез, ул якында чакта чакырыгыз аны. Яман кеше үзенең юлын, бозык кеше үзенең ниятләрен калдырып, Раббыга әйләнеп кайтсын, һәм ул аңа рәхим шәфкать күрсәтер. Алла безгә килсен, ярлыкауга ул бик юмарт. Амин.